эссе түгелме? Яшьләр. Юкмы? Ну, монда якында гына су, шуңа күрә әлеге су җиле әкрен генә сезгә дә килеп җитер. Шулай ук фонтаннар әз генә безгә шундый теге көч һәм җәйге сусауны басып торырлар шушы җил белән. Гөлназ, минем тикшереп карыйсым килә, бүген бит безнең яшьләр көне, менә ничә яшьлек яшьләр җыелган икән безнең бүгенге бәйрәмгә. Менә карап Санап карыйсым килә. Уртача бер 18 яшь дисәк, яшьлекнең иң теге матур кәттә чоры, әйме? 18 яшьлекләр, кулыгызны күтәрегез әле. 18 яшьлекләр, 18-дән Кому 18? Давайте поднимем руки. 18 мне уже. Менә хәзерге вакытта яшьләрнең үзләренең бәйрәме бар. Инде алар аны үткәрергә тиешләр. Ә инде без үзебез чиратта ул бәйрәмне үткәрергә тырышырга тиеш. Инде яшьләребезгә чыннан да бу бәйрәмне киләчәктә инде бер генә көн түгел, бер ике өч көнгә әйләндерергә булсын, бергәләп ял итәргә язсын. Син бит ул гомергә яраткан. Син бит ул бердәнбер минем җаным. Яшьләр бәйрәме туры килде Рамазан аена. Һәм әлбәттә инде мондый бәйрәмне шушы изге айда оештыру дөрес булырмы, дөрес кабул ителерме дигән сорауны без үзебезгә дә бирдек. Бәлки менә шушындый изге айларда без яшьләрнең күп массасын җәлеп итеп, аларга азмы күпме тәрбия дә бирәбездер. Менә шундый рәвешле артистлар белән аларны алдалап китерәм.